Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатиналга таба кайбер темалар турында. Бакчачыларны сәүдә урыннарынан куалар, моның сәбәбе нидә? Эшне эшләттеләр, тик акчасын түләмиләр. Калейдоскоп балалар бакчасы төзелешендә эшләгән ир-ат ярдәм сорый. Чалда танылган язучылар делегациясе булып китте. Чарада шәһәрдәшләрне нәрсә көтте? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 50 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чалда узган тәүлектә коронавирусның тагын 10 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 20 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 24925 очрагы билгеле. Аларның 21963 терелгән, 37се узган тәүлектә. Эшне эшләттеләр, тик акчасын түләмиләр. Чалтыва редакциясенә ярдәм сорап Калейдоскоп балалар бакчасы төзелешендә эшләгән ир-ат мөрәҗәгать итте. Аның әйтүенчә, тиешле эш хакын һаман да түләмәгәннәр. Хәлне Розалия Фахретдинова ачыклады. Сколько раз тебе дали деньги? Ну, перед ним скажи. Половиной месяца 5000 перечислил жене. Все. Калейдоскоп балалар бакчасын төзү эшләре инде ахырына якынлаша. Тиздән бина файдалануга тапшырылачак. Тик подрядчиклар белән башкаручыларның мөнәсәбәтләре нинди икәнлеген сюжетыбыз герое әйтер. Беда это на всех стройках, то что договор не составляют. Вот, как я говорю, попросили составить договор сразу, иди, найдем другого. Объектта март азагыннан бирле хезмәт итеп плитка эшләрен башкардым, дип сөйли Марсельясов. Аның әйтүенчә, барсы да график буенча барса да, хезмәт хакын тулысынча түләмәгәннәр. Ә сүз 100 000 тирәсе акча турында бара. Ситуация такая, что проработал здесь более 2 месяцев. Бывало, что и без выходных, и бывало допоздна, до 7, до 8. Заработал денег, но на бумаге, потому что на сегодняшний день господин Худаян отказался выплачивать мне заработанные деньги. Ул килешү төземәгән өчен үкенә. Чынлыкта ул объектта башкарылган эшне раслый алмый. Ә аның кебекләр аз түгел, дип раслый Марсельясов. Әмма подряд оешмасы җитәкчесе башка фикердә. Я вам одно скажу. В первую очередь он обманывает. В вторую очередь он всегда пьяный зазволялись. В третью очередь я ему инструменты дал, работал. Он взял металлолом, он сдал, пошел выпал. Это я могу доказать. Второй. Он первый раз я его предупреждал, третий, четвертый, пятый. Он дает клятву, я не пью, он кушает обед. Захожу в мусорный мешок, открываю, смотрю, целая бутылка. Я ему даю, тебе не стыдно, еще клятву даешь. Эшләр тиешле дәрәҗәдә үтәлмәгән, дип раслый подряд оешмасы җитәкчесе. Скажите по поводу того, что без договора работники работают. Без договора, потому что он мне рабочих нужен. Он постоянно не работает, чтобы я его сделал без закона. А кто у меня работает, все законы. Юристлар әйтүенчә, һичшиксез килешү төзелергә тиеш. Әгәр дә эш бирүче моннан баш тартса, дәүләт хезмәт инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. В соответствии со статьей 67 Трудового кодекса Российской Федерации, трудовой договор, не оформленный в письменной форме, считается заключенным, если работник приступил к работе с ведома работодателя. При фактическом допущении работника к работе, работодатель обязан оформить с ним трудовой договор в письменном виде. Соответственно, если работодатель уклоняется от заключения с работником трудового договора в письменном виде, то работник вправе обратиться в Государственную инспекцию труда с жалобой об устранении данных нарушений. Марсельясов алга табада үз хокукларын якларга ниятли. Тиешле акчаларны алу өчен ул прокуратурага һәм судка мөрәҗәгать итәргә тели. Розалия Фахретдинова, Кирилл Хабзе, яңалыклар. Бакчачыларны сәүдә урыннарынан куалары. Бакчачылар инде берничә ел үзләренең арткан уңышларын бумажниклар тукталышы янында җәяүлеләр юлында саталар. Тик сәүдәгәрләрнең сүзләренә караганда, аларны көн саен диярлек мэрия һәм участок полициясе вәкилләре куа. Ни өчен һәм бакчачыларга үз уңышын кайда сатырга? Тулырак алдагы материалда. Бакчачылар бирдә инде берничә ел саталар. Элек алар җир асты кичүе янында утырса, бакчачылар сөйләвенчә, аннан аларны башка сәүдәгәрләр кысаклап чыгарган. Из Ижевска приезжают, из деревни все сюда, из Мамадыша приезжают. Нам места даже нет. Самим это места даже нет. Они ругаются, рот открыли. Бакчачылар 17:03 йорты янындагы җәяүлеләр юлында үз ярминкәләрен оештыра. Элек бу территория чыннан да уңыш сату өчен каралган иде. Моны шәһәр хакимиятенең 2014 елгы карары раслый. Тик хәзер бакчачылар кыенлыклар алдында калган. Есть такое постановление райисполкома, что нельзя здесь торговать, так?
Они вот нас туда, посмотрите, вон площадку, где там машина, туда гоняет. Это бесполезно, люди там не ходят, мимо никто не проходит. Элементарно, я пойду, лучше куплю по пути, чем туда куда-то заворачивать, правильно? Хайыр бакчачылар юлның икенче ягына күчсә дә, сатып алучылар каршы килми. Шаллар сәүдә урынына барып җитү кыен түгел дип ышандыра. Санитарии нету здесь. Люди ходят, грязно, овощи, все, фрукты идут. То есть вы за то, чтобы переместились туда? Конечно. Сильной разницы не будет. Но мне большой проблемы не составило. Шәһәр сайтында бастырылган авыл хуҗалыгы продукциясын сезонлы сату урыннары исемлеген тутырырга карар нигезендә бакчачылар өчен Сарман трактының 17:03 йорты каршында асфальтланган майданчык каралган. Димәк, бакчачылар хәзер сәүдә итә торган тротуар моның өчен каралмаган. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Шолда танылган язучылар делегациясы булып китте. Очрашуны Татар шигърияте көннәре экспедициясе кысаларында оештырдылар. Шара республикада туган тел һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган һәм Татарстанның төрле шәһәрләрендә уза. Татар шигърияте көннәре экспедициясе дип исемләнгән чара Татарстанда беренче тапкыр уздырыла. Ул Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган. Анда Татарстан язучылар берлеге әгъзалары, татар телен сөючеләр, студентлар, театр остазлары һәм якын тирә шәһәрләрдән килделәр. Әлбәттә, инде бу вакытта безнең барып үзебезнең татар кешеләренә, татар активистларына шигърият, проза белән эшләүчеләр һәм мәдәният өлкәсендә, сәнгать өлкәсендә эшләүчеләр белән аралашу, әлбәттә, аларга ярдәм булачак һәм алар үзләренең кулдан килгәнчә татарлар белән аралашып, безнең татар икәнебезне тагын әйтеп үтү бу вакытта бик кирәкле эш дип саныйбыз. Барлык кунаклар да танылган язучылар белән очраша, китаплар нәшер итү, туган телдә шигырьләр һәм проза әсәрләрен бастыру мәсьәләләре буенча фикер алышалдылар. Менә бүген бездә Казан язучылары кунакта. Бер төркем алар бүген безгә төркем булып килделәр. Татар шигърияте көннәрен экспедициясын менә бездән башлап җибәрделәр. Менә без аларга бүген хәер фатихабызны бирәбез. Алар менә бүген туймазыга китәләр. Без аларга уңышлар телисе килә. Менә шушында очрашулар ешрак булсын диясем килә. Чөнки менә без китапханәчеләрне дә, һәм дә инде менә бүген җыелган тамашачылар, гади укучыларыбызны да ул менә язучылар белән якыннан таныштыра. Әлбәттә, мондый чаралар ешрак булсын иде. Без мондый очрашуларны көтеп торабыз. Үзебезнең Казан язучыларын, устазларыбызны ихтирам итәбез. Алар белән ешрак очрашасы, аларның тәкъдимнәрен, аларның фикерләрен ишетәсе килә. Шолдан соң Татар шигърияте көннәре экспедициясе вәкилләре Башкортстанга һәм Оренбург якларына юл тотачак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шимбә көнне Чаллы шәһәренең Азатлык мәйданында без бер агач ботагы дип аталган Татарстанның фин-угыр халыклары фестивале узачак. Башлана көндезге сәгать 1-дән концерт программасында Татарстан һәм Россия Федерациясенең башка субъектлар артистлары катнашачак. Бирдә шулай мастер-класслар, халык һөнәрчелеге товарлары ярминкәсе һәм гастрономия фестивале узачак. Анда төрле халыкларның традицион милли ашлары тәкъдим ителәчәк. Шул көнне Чаллы шәһәренең тарихи туган якны өйрәнү музее фин-угыр халыкларының мәдәни мирасы күргәзмәсенә чакыра. Фестиваль тикшеренү миссиясендә алып бара. Аның кысаларында Татарстан Республикасында фин-угыр халыкларының этник һәм мәдәни мирасын саклауга багышланган түгәрәк өстәл планлаштырылган. Фестиваль чаралары Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы программасының тормышка ашыруның бер өлеше булачак. Искәртеп узам, республикада COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә, прививка ясатырга ашыгыз, безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 9 по 22 августа в ДК КамАЗ «Набережные Челны». При покупке 1 килограмма сортового меда 1 килограмм цветочного меда в подарок, а также 4 килограмма цветочного меда всего за 1000 рублей. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.